Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Вассалату вассалам расулина Мухаммадин ва аля алихи ва сахаби әҗмәгыйн. Мөхтәрәм җәмәгать, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Бүгенге дәресебездә, иншааллаһ, садака турында һәм биргәндә, алганда нинди догалар укыйбыз, шул турыда сөйләшербез, иншааллаһ. Гомумән, садака бирү Аллаһ каршында әҗерле, саваплы гамәл булып, садака бирү адәм баласын күп төрле дөньялык һәм ахирәт бәлаләреннән саклый булса кирәк. Садака биргән кеше Раббәнә тәкаббәл миннә иннәкә әнтәс сәмигул алим дигән доганы укый ала. Ягъни, Я Раббым, бездән кабул итсәң иде. Хакыйкатьтә Син һәр нәрсәне ишетүче һәм белүчесең. Раббәнә тәкаббәл миннә иннәкә әнтәс сәмигул алим. Димәк, садака алган очракта гына түгел, хәтта биргән очракта да догасын кылып, Аллаһ Тәгаләдән күп әҗерләр, саваплар табарга мөмкин. Садака алучы кеше Аллаһумма ахфаз сахиба һазихи ссадакати анил афати вәл бәлият вәгъфир зунубаху вәккид иманаху вәаксир әмвалаху вәваффикху аля хайри макасидих дип дога кылса хәерле була. Тагын бер кат кабатлыйбыз, Аллаһумма ахфаз сахиба һазихи ссадакати анил афати вәл бәлият Вәгъфир зунубәһү, вәәккид иманәһү, вәәксир әмваләһү, вәвәффикһу галә хайри мәкасидиһ. Әлеге дога мәшһүр галимнәребезнең берсе Әхмәдһади Максуди хәзрәтләренең Гыйбадәте исламия китабыннан алынып, аның мәгънәсе ошбудыр, Йа Раббым Аллаһ! Ошбу садака бирүчене һәртөрле афәт һәм бәлаләрдән сакласаң иде. Аның иманын куәтләсәң иде. Аның һәртөрле изге максатларына ирешүен насыйп әйләсәң иде дип, без шул мәгънәдә дога кылуыбыз хәерле, иншаАллаһ. Аллаһ Тәгалә биргән садакаларыбызны кабул итсен, Дин исламда изге гамәл, гыйбадәтләр кылып яшәүләребезне насыйп әйләсә иде. Вәссәламү аләйкүм вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ.